Ең бірінші шундай зор тудырып келген, бізді ғаиләбізді хөрмәт еткен, мені хөрмәт еткен барлық елде катнашучыларга, һәм әле килеп җитә алмаган дусларыбызга, килеп җитә алмаган туганнарыбызга да бик зур рәхмәтемне белдерәм. Бу безнең гаиләбез исемендән дип кабул итегез. Бик зур ихлас күңелдән рәхмәт сезгә. Тукайның тормышын өйрәнү турында сүз чыккан иде. Мин Тукайның бер шигырен үземә тормыш девизы итеп кабул иттем. Аны сезгә дә җиткерәсем килә. Ул 27 яшьлек егет, әйтерсең менә безнең яшьтәге кешеләр өчен язылган кебек аны бу шигырь. Еллар үтеп бара торгач картайсам да, бүкелем чыгып бетсә дә, хәлдән тайсам да, күңелем минем гел яшь калыр, һич картаймас. Жаным көчле булып калыр, хәлдән таймас. Күкрәгемдә шигырь утым минем саумы, карт булсам да күтәрәм мин авыр тауны. Күңелемдә көн һаман аяз, һаман да яз. Фәрхәт күңелемдә кыш булмый да кар яумый. Картайсам да булмамын мин чын карт кеби. Утырмам тик, юк бар теләк тели. Менмәмен мин Құдай кушса миш башына, дусларымнан килер миңа кирәкле җылы. Җырлый, үләрмен мин үлгәндә дә. Дәшми калмам Газраилне күргәндә дә. Без китәрбез. Сез каласыз дип җырлармын, җасадымны туфрак белән күмгәндә дә, ди. Кайбер сүзләрне үзгәрттем. Тукайдан рөхсәт алган идем, гаепләнәм. Менә шундый һәр кайсыбыздан мактау сүзләрен ишетү шул кадәр күңелне кузгатты. Мин башымны моннан түгел, моннан эзли башладым. Башымда икән үзе. Бик зур рәхмәт җылы сүзләрегез өчен дә, бик зур рәхмәт бүләкләрегез өчен дә. Һәм әлбәттә, алар миңа бик кадерле белә сезнең алып килгән мактау хатларыгыз, грамоталарыгыз. Бик зур рәхмәт. Хак Тәгалә ва Тәбәрәкә хәзрәтләре мине шатландырган өчен, безнең гаиләбезне шулай шатландырган өчен, сезнең үзегезгә дә ныклы сәламәтлек белән, тазалык, тынычлык белән яшәргә язсын иде. Рәхмәт.